Анын темасы жерлерини межалау, йорт жерлерин ресимдештирүү, закон негизинде коюлган талеплерге иш барышында келип турган суроолор боюнча биздин районда иштеген специалисттер, жетекчилер жыйылып алар ар бирси өзүнүн ишчилигин, эмне талеплер коюлган, эмне закондор коюлганына ар бирси сизге аңлатып бердилер. Биринчи сөзүн биз Жер һәм мөлкәт палатасы рәисе Лариса Петровнаға беріп кетеміз. Дәүләт милкте булган җирләрне физик затларга шәхси йорт төзү өчен яки шәхси хуҗалык алып бару өчен арендага, бушлай куллануга, сатып алырга, бушлай алырга мөмкинлекләр бар. Җир арендага 20 елга кадәр срокка бирелә. Арендага алган очракта күп функциялы үзәк аша башкарма комитет исеменә нинди күләмдә, нәрсә өчен, кайсы җирдән җир кирәк икәнен күрсәтеп гариза бирелә. Әгәр кызыксындырган җир кишәрлекләнмәгән икән, аны кишәрлекләп кадастр учетына куйганнан соң, җирлектәге мәгълүмат чаралары аша игълан бирелә һәм 30 көн үткәннән соң карар кабул ителә. Әгәр шушы 30 көн эчендә башка кешеләрдән шушы җир кишәрлегенә дәгъва белдерүче булмаса, бу җир кишәрлеген бер гариза биргән кешегә бирү турында башкарма комитет боерык чыгара. Әгәр шушы җирне сорап башка гаризаларда кирсә, җир аукцион аша бирелә. Шушы эшләр башкарылганнан соң, башкарма комитет һәм җир сораучы арасында килешү төзелә. Ул килешү күп функциялы үзәк аша теркәү палатасына китә. Теркәү турында гаризаны бер генә як тапшыра ала. Шуңа күрә бу эшне мөлкәт һәм җир мөнәсәбәтләре палатасы башкарма комитет исеменнән башкара. Әгәр йорт килешүдә күрсәтелгән вакыт эчендә төзелеп бетмәсә, төзелеп бетмәгән йортка хокук теркәлгәннән соң, җирне тагын 3 елга йортны төзеп бетерү өчен арендага алу мөмкинлеге бар. Йорт төзелеп бетеп, теркәү палатасында хокук теркәлгәннән соң, җир кишәрлеген сатып алырга мөмкин. Бушлау куллану өчен җир 6 елга кадәр срокка мәгариф, авыл хуҗалыгы, сәламәтлекне саклауда хезмәт кылган белгечләргә шәхси йорт төзү өчен бирелә. Бу очракта йорт төзелеп бетеп, теркәү палатасында хокук теркәлсә дә, җир кишәрлеген 5 елдан соң сатып алырга мөмкин. Бушлай җир 3 һәм аннан да күбрәк баласы булган гаиләләргә бирелә. Җир алу өчен гаризаны күп функциялы үзәк аша яки электрон документ әйләнеше аша бирергә мөмкин. Электрон документ әйләнеше аша гариза бирелгән очракта документларның чыгармасы мөлкәт һәм җир мөнәсәбәтләре палатасына китереп тапшырылырга тиеш. Гариза кергәннән соң бу җир кишәрлекләре тәкъдим ителә, җир кишәрлеге сайланганнан соң башкарма комитет буйрыгы нигезендә җир бирелә, мөлкәт һәм җир мөнәсәбәтләре палатасы хокук теркәү эшләрен башкарып бетереп кешегә тапшыра. Барлык сораулар һәм гаризалар белән күп функциялы үзәккә мөрәҗәгать итүегез сорала.